Флюропа Октаныш районының Тобанлы күл авылы кызы булачак тормыш иптәше белән ул район кулланучылар җәмгыятендә эшләгән вакытта таныша. Ул вакытта Әсхәт абый районның ДАСАФ оешмасында инструктор булып эшли. Татуылған дебетелер инде, нешесің инде, менә шулай яшибез инде керенгенә. Күпмер булгандыр менә, быел 56 ел була инде. Әйбәт итеп яшибез инде керәс. Әйбәт кенә. Ике улым, бер кызым бар инде керәс. 22 ел райкомда шофер булып эшләгән Әсхәт абый лаеклы юлга районның яңгын хезмәтеннән чыга. Флюра апаны райондашларыбыз имениятче буларак яхшы белә. Сайлаган һөнәренә хас булганча, ул төгәллек һәм пөхтәлек ярата. Гаиләнең тигез мотор иттереп яшәве хатын-кызның сабырлыгында. Ират инде ул эштә, ул кайтып та кермәй, иртән чыгып китте, кич кайтты, балаларны үдем диярлек үстердем инде мин. Әнкәйләрне, минем туганнарымны бик хөрмәт итте. Шуңа күрә үдемдә бик хөрмәт итеп кенә торам. Аңа 89 яшьгәдер. Бер көнне кайкөнне 20 кеше кунадыр, ул вакытта 6 пишмаклыгына өйгә мин килгәндә. Флюропа белән Әсхәт абый 2 малай, бер кыз үстерәләр. Бүген алар Җидоныкның кадерле әби белән бабасы да әле. Флюропа кайнанасын балаларны карауда зур ярдәмче булды ди. Бүген дә балаларның кичкенә вакытларын искә ала. Ул истәлекләр аклы-каралы сурәтләр белән гаилә альбомнарында саклана. Бүген дә бер-беребезне кайгыртып, ярты сүздән, ярты караштан аңлап яшибез. Бәхетнең сире сабырлыкта ди Флюропа. Бал оныклар сөябез, Аллага шөкер. Оныкларыбыз үсте. Менә Ландышның кызы хәзер 7нче елын укыта, безнең горурлыгыбыз бик мактыйлар, бик әйбәт укыта диләр. Малайларны кыйнтыгын тоже Булатныкы да инет битерде. Бәләкәй нидә укый, Аграда, универда. Ландышныкы артагын икенчесе дә укып битерде. Асылныкылар Казанда инде, олысы уже өйләнде, семьялы. Шәяхмәтовлар күпләп вакытлы матбугатта яздырып алалар. Флюропа татарча кроссвордлар чишәргә ярата. Райондашларыбыз икесе дә намазда. Яшь барган саен Аллаһка ныграк тартыласың диялар. Шәяхмәтовлар күпләп яшелчә, җиләк-җимеш утырталар. Туган йортка балалар да эзне суытмый. Бәйрәм көннәрендә генә түгел, ел дәвамында аларның йорты балалар һәм оныклар тавышына күмелеп утыра. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.